Ранис улы җиләк әби дип атап йөрткәндә әнисе йортына ашыга. Әфрүзия Тәмаева оныкларын һәм оныкчыкларын тотлы җиләк белән сыйларга ярата. Аны Тәмай килүгә дә әзерләгән. Үзенә еламаска вәгъдә итсә дә, көтеп алынган очрашу вакытында хисләрен яшерә алмады. Гаиләдән беренче булып махсус хәрби операция зонасына улының кияве китә һәм Айс кушаматлы сугышчы була. Аның артыннан беренче оныгы Ранис юлга кузгала. 1-2 айдан соң Юсуп кушаматлы тагы берсе хезмәт итәргә карар кыла. Моны кабул итү гаиләдәге хатын-кызларга авырга туры килә. Без шулай тиешбез, әтидә сугышкан, бабайда сугышкан, бездә сугышырга тиеш дип үзләрен патриот ясап киттеләр. Минем 2 бабайда сугышта үлгәннәр. Әбинең 5 малай. Ушы 5 малайның зурсы минем әти. Ирдә сугышта безвесе пропал дигән кегас килә әбигә. И малайны да сугышка алар. Әти минем 7 ел сугышта булды. Балаларга глядәм иде. Бабага шулай кайткан бит. Аллаһ Тәгаләгә мөрегезне бирсә, барыгыз да исән сау кайтырсалар дип торам инде менә. Мобилизация башлангач кеткән инде килер дип. Кем безнең дусманнардан 2 кеше генә килде инде. Алар киттеләр. Аннан соң алар анда без монда тоже турып булмый дигән. Совесть не позволила сказать, что алар анда без монда булмый бит инде тоже. Алар безнең илне саклар. Без монда утырып булмый спокойно. Тәмайны идә әбисе генә түгел, әнисе шулай ук хатыны һәм 5 яшьлек улы Ранил да көткән. Аңа әтисе бу кайтуында үзенең эштәгенә түгеллеген, ватанны саклау дигән һөнәр барлыгын аңлаткан. Безнең илебез ана бит инде, икенче анабыз безнең. Ул ничек монда һәрбер җегетләр, һәрбер кеше ничек үзенең әнисен ярата, шулай илебезне дә ярата. Һәрбер нәрсә эшләячәк та инде ул анабызга начар булмасын өчен. Без аны сакларга тиеш, якларга тиеш, яратырга тиеш без. Ранисның нигә кичкенә вакытта инде мин бит инде клубта эшләдем инде. Катаемда Зурәнни бәгеләгән пешерә дидем миңа. Мен хәзер дигел крем диге мәксибеп шырлап пешерәйдем инде диге батун самарны диләр пешерәйдем дә. Ул көй Зурәнни каттыңмы? Миңа мәгеләгән пешерә. Мен хәзер дә мәктәп сугыштан кайткач мәгеләгән пешереп без сыйлар мәлем. Хәзер Әфрүзия Тәмаева чираттагы ялга тагын бер оныгының кызы Ләйсәннең улы кайтуын көтә. Рафаэль абыйсы да шул теләктә. Аның бүләге менә кип кайттым, зурабый да саклап торды дип җавапмады диде. Мин телим менә Раниска да, Эрнальга да исән сау җиңеп кайтсыннар. Без көтәбез аларны. Иң мөһиме аларны көтүчеләр әниләр инде. Минем апа, минем әнием үземнеке. Менә Раниска әнисе матрапа инде. Аларга түземлек телим. Түссеннәр инде. Авыр баланы шулай сугышка җибәрә. Җиңеп кайтсыннар. Улым Ранис, Рамисига мәгеләгән бурыннан юка пешерде әле. Мен улым башлады. Оныгы килүгә Әфрүзия Тәмаева бәйрәм өстәле әзерләгән. Монда оныгы яраткан юка, бакча җиләге, гөмбә, кыйка, тавык. Кызы Ләйсән туганнан туган энесенең кайтуына шатлана һәм бер вакыт шулай ук контрактчы улын да кочаклый алыр дип өметләнә. Берничә ай элек аның өйгә кайтуына бөтен авыл халкы куанган. Горурланабыз инде, балайларыбыз өчен горурланабыз. Аллага шөкер. Менә каршы алдык әле отпуска кайтып китте инде җәйкенне. Менә каршы алдык шундый кайтулары, менә нинди горурлык, менә машина кайтып килә бит инде безгә каршы инде. Менә шунда инде җирәкләр сикерә, тибә, каршы аласың исән сау балаңны каршы аласың инде менә. Күптән түгел махсус хәрби операция сугышчысының әнисенә клип героинясы булырга туры килгән. Район башкарма комитетының мәдәният бүлеге җитәкчесе Рәзилә Әхмәдиева аларга үзенең җыры геройлары булырга, җиңү белән кайтачак улларын һичшиксез көтеп алачак аналар турында сөйләргә тәкъдим иткән. Көн саен чыгам мин басу кыр юлына, байларда йөрсәң дә кайгылар тапмасын, язмышның канаты ялгыштан сакласын. Гөлназ Хәсәншина, Вячеслав Харченко, Нурлат хәбәрләре.